Татарстанда ел сайын 33 мең кеше авыруларга ярдәм итү өчен кан тапшыра. Белгечләр әйтүенчә, бер тапкыр кан тапшыру 3 кешенең гомерен саклап кала. Бу турыда тулырак бүген актуаль әңгәмә сәхифәсендә Республика кан үзәге баш табибы, медицина фәннәре кандидаты Рамил Тураев таныштырыр. Әңгәмәне Ания Гыйбадуллина алып бара. Рамил Габдалхакович, исәнмесез? Хәерле көн, исәнмесез. Моннан берничә ел элек сезнең белән әңгәмәдә сез канны әлегә кадәр синтезлаштырмадылар әле дип әйткән идегез. Күп нәрсәләрне ясап була, әмма канны ясый алмыйлар әле дигән идегез. Медицинада, технологияләрдә алга китте бит инде. Ничә еллар үтте дигәндәй. Нәрсәдә булса үзгәрмәдеме әле? Кан шулай ук уникаль әйбер булып каламы? Бүгендә уникаль. Аның ясалма каны юк бүгенге көнгә кадәр. Бәлки ничәдер еллар узгачтан булыр ул. Кайчан булыр, аны әйтә алмыйм. Аны әйтүче дә юктыр. Бүгенге көндә канны шул сыйфатында алыштыра торган бер әйбер дә юк. Бүгенге көндә канның чыганагы булып донорлар кала. Менә без шул донорлар белән горурланабыз. Шул донорлар меңләгән, миллионлаган кешеләрнең тормышларын саклап кала торган шундый изге кешеләр. Кан ул организм турында нинди мәгълүмат йөртә? Кан кешенең бөтен күзгесе. Кешенең организмында нинди авырулары бар. Кешенең сәламәтлеген иши. Кан барсында әйтә ала. Кан аркылы кеше турында бөтен әйберне белеп була. Аның гаиләсе турында да, аның тормышы турында да. Нәселе турында да. Нәселе турында да. Нинди авырулар булган, барсында әйтә ала. Кан менә шундый. Яны сыйыкча дип әйтмәйм, без аны сыйык булганга гына сыйыкча дип әйтәм. Кан шундый микро органнар дип әйтәм, яны кеше организмындагы. Менә кеше үзенең шул органнары белән, бүтән кеше белән донорлар булышалар, бүлешәләр. Сәламәт кеше генә тулысынча сәламәт кеше генә донор була ала. Менә шундый канның Үзенчәлеге бар. үзенчәлеге. Син кан тапшырасың ди, аны башка кешегә бирәләр, әйеме салалар. Шул вакытны нинди мәгълүматлар тапшырыла авыру кешегә? Сәламәт кешедә. Әйе. Сәламәт кешедән авыру кешегә сәламәтлек кенә күчә. Иң мөһиме кешене саклап калу. Әгәр дә бер донор авыру икән, инжектор узган икән, ул кан салган кеше, ул авыру кеше тагын да авырачак. Шуңа күрә канга без аны хастаханәләргә барып җиткәнче 5 тапкыр, 5 баскычта тикшерәбез. Шуннан соң гына ул хастаханәләргә барып, без анда менә отдел контроля качества, алар кул куйгач кына печать сыккач кына шул вакытта гына хастаханәләргә бара. Безнең шундый менә диләр, 6 ай карантинда була. Бүген кеше кан бирде икән, ул икенче көнне китмей хастаханәгә. 6 ай карантин, аннан соң яңадан шул донорны тикшергәннән соң гына шул вакытта гына хастаханәгә барып җитә. Менә шулай. Киләләр кешеләр, минем туганыма, минем канымны салырга кирәк, син харышын. Әйе, ул кешегә синдирис эшләмсәң дип әйтмәйбез бер кашанда. Кеше изге уйлар белән, булышу белән килгән. Әмма ләкин барыбер ул кешенең каны бөтен тулаем тикшерелгәч кенә, андан индидер авырулар булмаган вакытта гына без аны хастаханәләргә җибәрә алабыз. Менә бу яңа донорларда килеп тора бит инде сезгә һәрдаим, әйеме? Менә аларның проценты ничек? Менә безнең 100% калсак, 75-80% безнең һәр вакытта даими донорлар. 15-20%, 25% ел сайын яңа донорлар була. Аларның әйтик 10-15% калганса, кан бирә торган булып, безгә ул зур сөенеч. Чөнки без донорларны, даими донорларны беләбез. Без үзебез теләр белән, үзебезнең тел белән профессионал донорлар дип әйтәбез. Чөнки алар гел тикшеренеп торалар. Без аларның авыруларын, башын нинди икәннәрен беләбез. Шуңа күрә алар белән эшләү дә рәхәтрәк. Әмма ләкин яңа донорлар булырга тиеш. Әгәр дә уйласак, менә бүген 20 яшьтән 18-дән 30-га чаклы донорларның проценты 30-35%. 29-дан 40 яшькә чаклы донорларның 40-45%. Менә алар инде шундый. Аннан соң 40 яшьтән соң алар кими,
Аның бір неде жоқ, бек көп кішілердің 40 яштан соң кімнендер ауру була, кімнендер Россияның атқазанған доноры деген исемдерін алалар. Har kişinin öz uyu, öz fikri. Bizning Tataristanımızda 12 mingdan artıq Rossiyanın hamsaslarının atqazangan donorları var. O sonu yıl sayın artıp bara. Uzgan yılgına Tataristanның 23 yılda 600 kan bergen donoruna Rossiyanın atqazangan donoru деген isim verildi. Kazanış mı? Kazanış. Bizden семейный традициялар, семейный династиялар бар. Әйтек, Паткинлар династиясы. Олар babası, әбейсі, әтесі, әнесі, балалары барсы да. Мына, оларының ғаиле базасында 300 литрдан артық қан берілген. Білесің бе шынды? Біздің шындай донорлар бар. Өзлері гіне, бір гіне кіші. 170 литр қан берген. Мына көз алдына кетіргіз бір кішіні бастырып, 17 шелек қойыңыз қаршына. Кішінің 5-6 литр қаны бар. Өз ғұмырында көп қан берген. Қаны яңарған бетер? Яңарған, ансы яңарып тұра. Қан берген сайын жаңа көзанақтар шығар, жаңа кішінің қаны яңарып тұра. Мына көз алдына кетіргіз. Нәрсе, мына қанға нешек қарарға. Мына біздің елде тау алтынлар, көп нефт шығарыла, көп газ шығарыла шылай бет. Біз мұны қазанышты бетеміз. Әгерді мен кішінің қанын, алтынлардан да нефттердің барсында жоғарырақ көтерем. Чөнки қан кішіні жаңадан тұрмышына қойтара. Фәрештелерге нешек қарайлар, донорларға да шылай қарап, оларға рахмет етесім келе. Рахмет сізге шақырыңыз үшін. Сіз шақырған вақытта мен әр вақытта жүгіріп келерге әзір донорлар турында, қан берушілер турында күні бойы сөйлеп тұра алам. Мына шындай кішілер алар.